Bizim медпунктны элекке урынына жаңа урынга күчерделәр. Ләкин анда ике җитешсезлек бар. Анда җылыткыч булырга. Икенчедән кергән җирендә баскыч су. Анда нидән түбәдән су агып тора, сеңгеләр җыела. Калган килгән кешеләргә яшь керәләр, менә безнең шикартларга анда керү бик уңайсыз. Микрорайон аксакалы Минсәлим ага бу юлы да үзен борчыган сорауны район җитәкчелегенә бирергә дип килгән. 710 кеше яшәүче Югары Нурлатта мәктәп, балалар бакчасы, 2 кибет, китапханә һәм мәдәният йорты эшләп килә. Шәһәргә терәлеп торса да, биредә авыл җирлекләренә хас проблемалар шактый. Авыл җирәсендә инде озак еллар үскән түпәләр агачлары бар. Шуларны кистәсе әле су кертелеп бетмәгән участоклар бар. Шунда су кертеп булмас дип җитәкчеләрнең ярдәменә таянырга исәп тотабыз. ТУС рәисләре хакимият белән халык арасында арадашчы ролендә. Җирлектәге җитешсезлекләрне беләләр һәм аларны юк итү өстендә җитәкчелек белән бергә эшләүчеләр. Ключи микрорайоны үз идарәсе рәисе дә залга җыелучыларга көн кадагында торган мәсьәләләр хакында сөйләде. Йортларга газ кертү, су басулар, спорт мәйданчыгын төзү, клуб һәм кибет юклыгы, шүп чыгару кебек сораулар борчый микрорайонда яшәүчеләрне. Кайбырсын эшләр өчен бик күп акча кирәк, вакыт кирәк. Теге әйтәсе программалар өчен аның критерийлары да кирәк, демография мәсьәләсе кебек үзебезнең эшләгән район нәтиҗәләре. Алар барса да, менә бу дәүләт программасына кергәндә инде күз алдында карала, шуннан чыгып хәл ителә. Җыенда микрорайон тормышында актив катнашучылар бүләкләнде. Үткән ел инде без Татарстан Республикасындагы Лукойл акционер җәмгыяте оештырган конкурста грантка ия булдык. Шул 200 мең сумлык грантка без мәктәп янындагы территориягә балалар өчен уен мәйданчыгы куйдык, урнаштырдык. Безнең тагы Татарстан муниципаль берәмлекләр союзы оештырган конкурста катнашып алган 160 мең сум грантыбыз бар. Шул грантка тагы балалар өчен уен тренажерлары куярга исәплибез.